5 сентябрьдә Зәйдә юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясының чираттан тыш утырышы булды. Район башкарма комитеты җитәкчесе Эмиль Галеев бигрәк тә балалар катнашындагы хәрәкәтләрнең соңгы вакытта еш килеп чыгуына борчылуын белдерде. Төп доклад белән Зәй районы ЮХИДИ бүлеге башлыгы Рамил Гарифуллин чыгыш ясады. Аның сүзләренә караганда, район буенча соңгы 8 айда җәяүлеләр катнашында 7 юл хәрәкәте килеп чыккан. Аларда зыян күргән 7 кешенең 3-се балалар. Так, за данный период совершено у нас 7 наездов на пешеходов, в котором 7 человек пострадали, из них 3 детей. По сравнению с аналогичным периодом прошлого года, количество ДТП у нас увеличилось на 5 фактов, количество раненых увеличилось тоже на 5. Причинами трагедий на дороге становится невнимательность, чаще всего пешеходы переходят дорогу не в установленном месте, не смотрят по сторонам или пренебрегают соблюдением правил дорожного движения. Узган елның шушы чоры белән чагыштырганда җәяүлеләр катнашындагы юл һәлакәтләре саны 5-кә арткан, җәрәхәтләр алучылар да 5-кә күбәйгән. Утырышка йомгак ясап, комиссия рәисе һәр авыл җирлеге башлыгыннан транспорт чараларының теркәлү-теркәлмәвен билгеләү өчен махсус мәгълүматларны ЮХИДИ бүлегенә тапшыруын сорады. Шулай ук әти-әниләр белән мәктәпләрдә очрашулар уздыру, мондый һәлакәтләрнең киләчәктә бала саулыгы өчен зур зыян салуын аңлату кирәклеген ассызыклады. Комиссия утырышында һәлакәтләрдә зыян күргән яшүсмерләр укучы мәктәпләрнең директорлары аңлатмалары да тыңланды.